bizde, niye olay gelip çıktı, özümüz bilmeybiz de. Bersinde min iki giymediniz de, niye olay gelip çıktı, özümüz bilmeybiz de. Jilkenlerini jillerinde yüreğe aralar, düzelmesiler miken indi yürekteki yaralar. Jilkenlerini jillerinde yüreğe aralar, düzelmesiler miken indi yürekteki yaralar. Dağıl fukkan dingiz gibi tınıştı gülü köngüller, Utkenlerge ukkenişi uzar miken ömürler. Dağlı kopanı dingiz gibi tınıştı gülü köngüller, Utkenlerge ukkenişi uzar miken ömürler. Yelkenlerini jillerinde yüreğe aralar, düzelmesiler miken indi yürekteki yaralar. Yelkenlerini jillerinde yüreğe aralar, düzelmesiler miken indi yürekteki yaralar. Хәлләремнең шундый мәле. Хикәя. Җәен миңа су юлы белән дусларыма барырга туры килде. Каютадагы эсселеккә чыдап булмый. Палубага чыктым. Җил уйный, рәхәт. Бала чаганы әтиәнисе һич тыйып бетерә алмый. Чыр-шу киләләр. Бер читтәрәк ялгызы басып торган ханымга игътибар иттем. Була бит шундый кешеләр. Беренче күрүдән үк үзеңнән үзең аңа тартыласың. Йөзендә нур уйнап торган, олы яшьтә булуына карамастан чибәрлеге сакланган ханымның теләсә кемне карата алырлык сөйкемле сөяге бар иде. Урыслар моны шарм диләр. Аның янына килеп бастым. Ул минем белән күптәнге танышы кебек елмаеп исәнләште. Кая баруымны сорашты. Иделнең хозурлыгына сокланып, су өстеннән шүт кенә югары очкан акчарлакларның балык аулавын күзәтеп, без табигать һәм экология, икътисад мәсьәләләренә дә кагылып үттек. Озак кына сөйләшеп торганнан соң, мин аны чәй эчеп алырга чакырдым. Әлфия апа белән палубада ук зонт астына урнашкан кечкенә пластик өстәл артына барып утырдык. Мин аның кая юл тотуын, кайда эшләвен сорадым. Әлфия апаның зур зәңгәр күзләрендә кинәт чарасызлык, нәрсәнедер исенә төшереп хафалану галәмәте чалынып китте. Ә күзләре бик яман су, моңлы булып калдылар. Әйтерсең, аларга дулкынланып җилкәсенә яткан кара чәченең шәүләсе төште. Мин мәктәптә эшлим, хезмәтемне яратам. Башка җиргә күчәргә уйлаганым да юк. Шул эшем бар бәләдән коткара да инде. Өйдә бик авыр булганда да эштә онытылам. Быел бигрәк кыен булды. Элек берәрсе шундый хәлгә тарырсың дисә, ышанмаган да булыр идем. Гаиләм таралып, бер тузы бетте. Әллә ни генә булды шунда. Күз тиде ахыры, дип сөйли башлады Әлфия апа. Мин үзем әти-әниемә бер кыз үстем. Шулай да иркә булмадым. Өйдәге һәр эшкә кулым ятты. Әнием гел әйтә иде: "Балакаем, кем бәхетләренә генә үсәсең икән. Син менә дигән ана бик яхшы хуҗабикә булачаксың", дия иде. 17 яшемдә авылда туй табынына чәк-чәк пешерергә олы тәҗрибәле апайлар белән бергә мине дә дәшәләр иде. Тик мин беренче иремнән уңмадым. Институтны тәмамлау белән чыктым шуңа. Кызым туды. Әти дигән кеше бик эчте. Кыйнады, баштарак әниләремә белгертмәдем, соңрак белгәч үзләре үк айырып алып кайттылар. Шулай итеп, 5 ел кызымны үзем генә үстердем. Әтинең дусты мине бик ярата иде.
Минем язмышка бик уфтана жәлли иде. Бер көнне шул мине бер ир кеше белән таныштырды. Аның хатыны 3 баласын калдырып яман шештән үлеп киткән икән. Шамилне бик ошаттым. Ул да миңа тартылды. Эшми, тартмый. Зур оешманың җитәкчесе. Минем кызымны үз малайлары белән бер күрде. 1 елдан мин тагын бер кыз алып кайттым. 5 баланы тигез күтәрдек. Шул балалар өчен тырышып яшәдек. Бар өметебез, бар ышанычыбыз аларда иде. Кызым Гөлияне зурлап, туй ясап, кияүгә бирдек. Кияү фәкыйрәрәк гаиләдән иде. Бездә яшәделәр. Ул арада Шамил күптәнге хыялы булган 2 катлы йортны төзеп бетерде. Мин мәктәпкә эшкә урнаштым. Камилнең малайлары мине әни дип үстеләр. Серләребез дә уртак иде хәтта. Яратып үстердем. Улы малайыбыз өйләнәм дип кыз алып кайткач елап та алдым. Бик тә яннан җибәрәсе килми иде. Тик һәркемнең үз оясы булырга тиеш бит инде. Малай безнең фатирга күчте. Киленнең шаялыгы йөзенә чыккан иде. Шибәрлеге дә бар. Менә бер заман Гөлия ире белән еш талаша башлады. Миңа да кирип елый. Әни, ул миңа хыянәт итә, мин сизәм, кем икәнен генә белмим ди. Мин сабыр булдым, кулыңда яшь балаң бар, ялгышасыңдыр дим. Кияү белән дә сөйләштем. Анысы, әнкәй, бәгырем, ни сөйлисең? Гөлияне үлеп яратам бит мин ди. Шуннан тынычландым инде. Тик балаларның ызгышы гына басылмады. Быел җәй башы белән кияү Гөлияне авылга илтте. Шамил командировкада, малайлар эштә. Кеше кызны диңгезгә җибәргән идек. Мин никтер мәктәптән иртәрәк кайттым. Буларны сөйләгәч, Әлфия апа туктап калды. Авыр сулап миңа карады. Гөлиянең бүлмәсендә сәер тавышларга игътибар итеп, ишекне шакымыйча да ачып җибәргән идем. Я Худа. Кияү белән киленемне иң кирәкмәгән чакта ятакта күрдем. Бу минем өчен шок булды. Килен тиз генә шәрәтәнен җәймә белән каплап ваннага ыргылды. Кияү бите белән мендәргә капланып ятты. Мин барысында Шамилгә сөйләдем. Улыбыз да белде. Киленне шул ук көнне куып чыгарган. Гөлиябез бу хәлләрдән соң бик бетеренде. Кияү аерылып кайтып китте. Малай белән кызыбыз үзара талаша башладылар. Бер-берсен гаеплиләр. Шамил исә 30 ел буена беренче тапкыр миңа: "Әгәр синең кызың телен тыймаса, мин аны өйдән куам. Минем малайга җикер нәсеп булмасын", дип кычкырды. "Әллә миңа җиңел дисеңме? Барыгызны ташлап, башымны алып качасым килә. Тормышыбыз элеккечә булмаячак, барыбер", дип Шамил минем булай да üzгәләнгән йөрәгемә ут өстәде. Мингә тормыш бик катлаулы, ахыры шулай куша Ходай. Аңлый алмыйм нигә көндә üzгәләнәм соң мин болай. Язмышлардан булмый узып, китәм дисең гел кабатлап. Торсаң иде син юатып, китәм
Kitem deysin meni taşlap Kitem deyip etme büten Zinhar etme şu sözünü Yalğız etme meni zinhar Ütenip sırrım sinden irken Kitem deyip etme büten Sızılı yürek şu sözünden Ütenip sırrım sinden irken Kitem deyip etme büten Bu hallerden bik нык үртәлеп, үзем дә ширгә сабыштым. Өйдәге җанҗал. Шамил белән мөнәсәбәтләребез шартлап өзелергә торган җеп ише хәзер. Малай киленне куганнан соң эчә башлады. Шамил моңа да мине гаепли. Ә мин ни эшләргә дә белмим. Менә әнием янына кайтып барыш. Шәһәр җиренә килеп торуны гөл өнәмәде инде әнием. Гөлйәм дә бала белән җәй буй шунда. Кайтам әле. Әни янында бәлки йөрәгем ял алыр. Сүзен шулай дип тәмамлады Әлфия апа. Теплоходтан бергә төштек. Ханым туган ягына кайту бәхетеннән ахры пристань баскычыннан йөгерә атлый менде. Шунда хушлаштык та. Мин аңа җан тынычлыгы табуын, сабырлык теләдем. Башка бер дә күрешмәячәгебезне белсәк тә, бер-беребезне кунакка чакырыштык. Әлфия апа үз авылына кунакка кайтып китте. Мин аның кыйссасын күңелемнән кичереп, үз юлыма кузгалдым. Çeşkelerge kömülgeli Günleştirip yat gözlerini Nurlar sirpip yüzlerime Bayaz içi tünlerimine Eğer bulsak haman birge Kaygılarım gider minnen Min bextli bular idim Barı sinin bilen irken Kitem deyip etme büten Zinhar etme şu